Бисмилла, әлхәмдүлилләһ, вассалату вассаламу аля расулилләһ, ва аля алихи ва асхабихи ва ман валя, ва бәгъд. Дөреслектә барча мактау, хәмед һәм сәнә галәмнәрнең Раббысы, хуҗасы һәм тәрбиячесе Аллаһ субханаһу ва тәгаләгә генә лаеклы. Шәһадәт китерәм, Аллаһтан башка гыйбадәткә лаеклы хак иләһ юк, һәм Мухәммәд Абдуллаһ улы, аның соңгы илчесе һәм пәйгамбәре. Аллаһ Раббыбыз субханаһу ва тәгалә безләрне бу дөньяга максатсыз бар кылмады. Уен-көлке өчен бу дөньяга килмәдек. Аллаһ Раббыбыз әйтә, Әфә хасибтум әннәмә халакнакум абәсә ва әннәкум иләйнә лә турҗаун? Әллә сез уйлыйсызмы, без сезне бу дөньяга уен өчен бар кылдык һәм безнең янга кире кайтмассызмы дип? Һичшиксез, Аллаһ Раббыбыз хикмәт иясе, Әл-Хәким. Ул нәрсә генә эшләмәсен, ул аны хикмәт белән эшли. Һәм безнең бу дөньяга килүебезнең дә максатын билгеләп, Аллаһ Раббыбыз әйтте, Әлләзи халякал мәүтә вәл хәятә лиябелүәкүм әйюкүм әхсәну амәлә. Ул үлем белән тормышны бар кылды, сезнең кайсыгызның гамәлләре яхшырак икәнлеген сынар өчен. Ягъни бу дөнья, бу тормыш, бу дөньяда яшәешебез ул бары тик сынау гына. Шушы сынауда Аллаһ Раббыбыз билгели кайсылары изге, кайсылары бозык, кемнәр Аллаһка буйсынып яши, аның кагыйдәләрен үти, аның чикләреннән чыкмый, ә кем Аллаһ кушканча яшәми, тыелган юл белән, бозык юл белән бара. Һәм бу сынау мәйданында Аллаһ Раббыбыз төрле кагыйдәләр билгеләде. Шул кагыйдәләрнең берсе ул син башла, Аллаһ тәмамлар дигән. Син башла, ягъни син беренче адым яса, син беренче буларак Аллаһ Тәгаләгә Омтыл, ә Аллаһ Раббың сиңа ярдәмен салыр аннары. Бу кагыйдәне без күп кенә аятьләрдә һәм Мөхәммәд пәйгамбәрнең сүзләрендә, хәдисләрендә күрә алабыз. Аллаһ Раббыбыз субханаһу ва тәгалә Бакара сүрәсенең 152 нче аятендә әйтә, Фәзкуруни әзкуркум. Мине искә алыгыз, мин сезне искә алырмын. Бу аятьтә Аллаһ Раббыбыз Субханаһу ва Тәгалә Үзенең безгә ярдәмен, безне искә алуын бер шарт белән бәйли. Безнең Аны искә алу белән. Ягъни без Аны искә алсак кына, Аны мактап, Ул кушканча яшәп, тормышыбызда һәрвакыт истә тотсак кына, Аллаһ бит безне күрә, Аллаһ безне ишетә, Аллаһ бөтен нәрсәне белә. Һәм шуны искә алып, Аллаһ кушканча яшәгәндә генә, Аллаһ та безне искә ала, үз ярдәмен безгә җибәрә. Шул ук Әл-Бакара сүрәсенең 186 нчы аятендә Аллаһ әйтә: "Ва иза сәәләкә гыйбади анни, фә инни кариб, уҗибу дәгъватәд-даи иза даан." Әгәр дә минем колларым синнән сорасалар, әй Мөхәммәд, әйт, мин аларга якын. Сораучыга җавап бирәм. Дога кылучының догасына җавап кайтарам, диде. Бу аятьтә шулай ук игътибар белән карасак, Аллаһ Тәгалә кемнең кемгә җавап бирә? Кемгә ярдәмен сала? Сораучысына, дога кылучысына. Ягъни кеше беренче буларак кулны күтәреп Аллаһ Тәгаләгә ялварып сорарга тиеш, Әй Раббым Аллаһ, ярдәм бир. Ярдәм ит, мин сиңа мохтаҗмын. Мин фәкыйрь, мин мескен, син минең Раб, син минем Раббың. Шул вакытта кеше кулларын күтәреп, ялварып сораганда, ул вакытта Аллаһ Тәгалә җавап бирәм диде. Ягъни шулай ук беренче адым, беренче басым кеше ягыннан булырга тиеш. Мөхәммәд сүрәсенең җиденче аятендә Аллаһ Раббыбыз әйтә: Я әйюһәлләзина аману ин тансуруллаһа янсуркум. Әй иман китергәннәр, әй Аллаһка ышанучылар, мөэминнәр, әгәр дә сез Аллаһка ярдәм күрсәтсәгез, ул сезгә ярдәм күрсәтер. Аллаһка ярдәм күрсәтсәгез, ягъни ислам дине өчен тырышсагыз, үзегезнең вакытларыгызны, малларыгызны шушы динне күтәрүгә, динне үстерүгә, мөселманнарга ярдәм китерүгә корбанга китерсәгез, шуның белән Аллаһка ярдәм сала китерәсез, шул очракта Аллаһ сезгә ярдәм бирер, ди. Шулай ук бу аятьтә карасак игътибар белән, беренче адым кеше ясый. Адәм баласы ясый, Аллаһ Тәгаләгә ярдәм эшләргә теләп. Әлбәттә, Аллаһ Тәгалә безнең ярдәмебезгә мохтаҗ түгел, ләкин Аллаһ Тәгаләгә ярдәм итү ул аның диненә ярдәм күрсәтү дигән сүз. Ар-Рa'д сүрәсенең 11 нче аятендә Аллаһ Раббыбыз әйтә: Инна Аллаһа ла югайиру ма би каумин хатта югайиру ма би анфусихим. Дөреслектә Аллаһ бер халыкның хәлен үзгәртмәс, ул халык үзе үзен үзгәрткәнче. Ягъни Аллаһ субханаху ва тааля халыкка ярдәм күрсәтми. Әгәр дә ул халык үзе үзгәрү юлына басып, үзе өстендә эшләмәсә. Ягъни беренче алым, адым кеше, халык ясый. Үзгәрү юлына басырга тели. Вакыт җитмәде әле. Инде Аллаһ Тәгаләдән вакыт килмәде әле дип ятмый түгел, юк. Кеше үзе тырыша. Үзе Аллаһ Тәгаләгә омтыла. Үзгәрү юлына басырга теләгәндә, тырышканда гына ул вакытта Аллаһ Тәгалә ярдәмен җибәрә. Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләмнән бу кагыйдәне исбатлаучы шулай ук хәдисләр килә. Шулай бер хәдистә хәдис кудси, ягъни пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләм Аллаһ Тәгаләнең сүзләрен безгә тапшыра. Һәм әйтә, Аллаһ Раббыбыз әйтте: "Я бна Адам, кум иләйя амши иләйк, вамши иләйя ухарвилу иләйк." Әй адәм баласы, миңа каршы бас. Ягъни миңа омтылуга, миңа таба юнәләм дип тор урыныңнан. Утырма тик, тор. Син тору белән мин синең яныңа атлап килермен, ди. Әгәр дә син миңа карата, миңа таба атлап барсаң, Мин сиңа таба йөгереп килермен, дип әйтте. Шундый ук мәгънәдә икенче хәдистә Пәйгамбәребез салләллаһу алейһи ва сәлләм әйтте, мәгънәсе шундый, Кем миңа бер карыш якынайса, мин аңа бер терсәк якынаермын, ди Аллаһ Раббыбыз. Миңа терсәк якынайса, мин аңа сажин якынаермын, диде. Ә кем минем яныма атлап килсә, мин аның каршына йөгереп чабып килермен, диде Аллаһ Раббыбыз. Ягъни бу хәдисләр ачыктан-ачык әйтә, адәм баласы беренче булып ул торырга тиеш. Утырырга тиеш түгел. Инде вакыт җитер әле. Аллаһ Тәгаләдән вакыт җиткәч үзгәрермен әле. Ниндидер начар гадәтләре бар. Ниндидер начар холкы бар, гөнаһлары бар, ниндидер авырлыклары бар, проблемалары бар гаиләсендә, эшендә, көндәлек тормышында. Әгәр дә кеше утыра икән, Аллаһтан ярдәм өмет итеп көтеп, ләкин үзе аның өчен бер нәрсә эшләмичә, Аңа бернинди ярдәм булмас. Чөнки Аллаһ Субханаһу ва Тааля кагыйдә куйды. Син беренче тор. Селкен, бас, хәрәкәтлән. Аллаһ Тәгаләгә карат, Аллаһ Тәгаләгә таба омтыл. Кил мәчеткә, бас намазга, кулларыңны көтер, күтәр, дога кыл, Коръән укы. Ул вакытта Аллаһ Раббың сине искә ала, Ул сиңа ярдәм бирә, Ул синең яныңа йөгереп килә. Чөнки Аллаһ Раббыбыз Сүбхәнәһү вә Тәгалә үз колларына карата рәхимле, мәрхәмәтле. Еш кына күзәтергә туры килә, мәчеткә кеше килә, кызганычка каршы, иң авыр хәлдә булганда гына инде. Инде бүтән бернинди чыгу, чыгу юлын күрми, үзенең тормыш проблемаларында бары тик мәчеткә килеп мөрәҗәгать итәсе генә инде кала. Кызганычка каршы иртәрәк килмиләр. Һәм әйтә, Аллаһ миңа ярдәм бирми, ди. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә нигә ярдәм миңа бирми? Ул бит рәхимле, ул бит мәрхәмәтле. Ләкин сорый башласаң, ә син үзең нәрсә эшләдең? Намазларыңны укыйсыңмы син? Уразаларыңны тотасыңмы? Кулларыңны күтәреп, Аллаһ Тәгаләгә бер генә мәртәбә булса да дога белән мөрәҗәгать иткәнең, ялварганың булдыңмы? Башыңны иеп, Әй Раббым Аллаһ, ярдәмеңне бир. Әй Раббым Аллаһ, мин синең колың, син минем Раббың. Шулай итеп, нинди изгелекләрең бар син? Ничек син Аллаһ Тәгаләгә якынайдың? Аллаһ Тәгаләгә син бер генә адым булса да ясадыңмы? Шундый сораулар бирә башласаң, кеше аптырашка кала. Дөреслектә дә юк бит. Дөреслектә дә юк. Ә ничек инде бер нәрсә эшләмичә, Аллаһ Тәгаләнең хакларын үтәмичә, Аллаһ Тәгаләнең әмерләрен үтәмичә, Аллаһ Тәгалә тыйган юл белән барып, барып ничек Аллаһ Тәгаләнең ярдәменә өметләнеп була соң? Бу һичшиксез дөрес юл түгел. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә шуңа да бу сынау мәйданында безгә кагыйдә куйды. Аллаһның ярдәмен өмет итәсең икән, Аллаһ Тәгаләгә ялварасың икән, ул вакытта беренче адымны яса. Тор, селкен, хәрәкәтлән, ул вакытта гына булачак. Өйдә утырып, тик кенә ятып, үзеннән-үзе китер әле дип утырудан бернинди файда юк. Хакыйкый Аллаһ Тәгаләгә тәвәккәлләү, Аңа тапшыру, ул көчеңнән килгән барча сәбәпләрне, эшләрне үтәү һәм нәтиҗәсе Аллаһ Тәгаләдән генә булачак икәнлегенә чын күңелдән, ихлас күңел белән ышану була. Әйе, Аллаһ Раббыбыз Субханаһу ва Тәгалә рәхимле, Ул мәрхәмәтле, ләкин кемнәргә карата? Коръәндә Аллаһ Раббыбыз хәтта үзе дә бер мисал гына монда китеребез әйтә: "Васбиру фа инналлаһа ла юдиу әҗрал мухсинин." Сабыр итегез, дөреслектә Аллаһ Тәгалә изгелек кылучыларның изгелекләрен югалтмас ди. Изгелек кылучыларның изгелекләрен югалтмас. Ягъни кемнәргә карата Аллаһ Тәгалә ярдәм бирә? Кемнең изгелекләрен саклый? Кемгә ярдәмен сала? Кемгә әҗер-савапларын насыйп итә? Изгелек кылучыларга. Ягъни кеше үзе беренче адым ясый, изгелеккә омтыла, изгелек ясый һәм шул вакытта Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтенә дә ирешә. Шул кешегә Аллаһ Тәгалә ярдәм дә бирә. Шуңа, җәмәгать, хакыйкатьтә Аллаһ Тәгаләгә якынаерга телибез икән, Аллаһ Тәгаләнең ярдәменә өметләнәбез икән, ә без барыбыз да мохтаҗ. Без барыбыз да мохтаҗ Аллаһның ярдәменә. Аллаһ Тәгаләнең ярдәменнән башка без бу дөньяда бер нәрсә эшли алмыйбыз. Кемгә Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә үз ярдәмен бирсә, аңа беркем дә зыян сала алмас. Ә кемне Аллаһ Раббыбыз Үз ярдәменнән мәхрүм калдырса, аңа беркем дә бернинди ярдәм китерә алмас. Шушы изге айларда, Рамазан айларында, җәмәгать, омтылыйк, тырышыйк, Аллаһ Тәгаләгә таба юнәлик. Ниндидер начар гадәтләребез бар икән, шуларны калдыру өстендә эшлик. Без беренче адым ясау белән генә Аллаһ Тәгалә җиңеләйтәчәк. Ул билгеле. Һәрбер кеше шуны күзәтә. Кайчан иң авыры башлап җибәрү, иң авыры урыннан кузгалу, тору. Әгәр дә кузгалсак, әгәр дә торсак, ул вакытта Аллаһ Тәгалә җиңеләйтә. Коръән укырга өйрәнергә була. Кемдер кайгырып йөри. Инде булмый инде миннән. Инде хәрефләрен дә чыгарып булмый, ул гарәп телендәге хәрефләр бигрәк катлаулы. Картайдым, олы яшьтәмен, тамакларымнан бу хәрефләрне гомергә чыгара алмамын, ди. Шулай итеп йөрсәң, җәмәгать, хакыйкатьтә дә ирешеп булмас. Хакыйкатьтә Коръән дә укырга өйрәнә алмаячаксың. Ләкин әгәр дә Аллаһ Тәгаләгә тапшырып, Әй Раббым Аллаһ, ярдәм ит! Синең китабыңны иңгән рәвештә, гарәп телендә дөрес итеп укырга телимен, ярдәмеңне сал, дип, Бисмиллаһ дип башлап җибәрсә һәм укырга керешсә, Аллаһ Тәгалә ярдәмен сала. Озак та көтергә туры килмәс. Һәрбер изгелектә шулай, җәмәгать. Һәрбер яхшылыкта шулай. Әгәр дә безнең гаиләбездә ниндидер таркаулык бар икән, туганнарыбыз белән ниндидер ызгышулар, туганлык җепләре өзелгән икән һәм кайгырып йөрибез, әти-әнием янына барсам, алар белән күптәннән аралашкан юк, яисә шушы туганнарым белән инде күптәннән аралашкан юк ием, анда барсам нәрсә эшләрләр, нәрсә әйтерләр, юк, барып йөрмим, бернинди хәерлесе дә булмас дип, ул вакытта хакыйкатьтә дә бернинди яхшы нәтиҗә булмас. Әмма дә ләкин Аллаһ Тәгаләгә ялварып, Әй Раббым Аллаһ, ярдәмеңне сал, туганлык җепләрен ныгытырга, әти-әнием белән мөнәсәбәтне яхшыртырга, балаларым белән араларны ныгытырга, дип һәм бисмилләһ, Аллаһка тапшырып, шушы юлга юнәлсәң, Аллаһ Тәгалә ярдәмен сала, җәмәгать, бер, бер шиксез. Чөнки Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә бит әйтте, Фәзкуруни әзкуркум. Мине искә алыгыз, мин дә сезне искә алырмын, диде. Субханакаллаһумма ва бихамдика, ашһаду ан ла илаһа илля ант, астагфирука ва атубу иләйк.